Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез, әйе, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен колагың ишетәме? Көнләшү дигән яман чир җаннарыңны үтәме? Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә, көнләшмә, син мине көнләшмә. Чын асылын аңламыйча, юк дилер бутырма. Шушындай матур дөньяны шикләр белән тутырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Дөрес булмаган ялганнар барысы